Несектер тиіп кеттім да мына и все. Шынан башланды. Теге пішкен шекелі вулдырланып мына бұлай тіріп шішіп шықты. Елі бітірдім. Нәқия Мингалиева болтырған суыннан зиян көрушілерінің бірсе. Қолдағы yorалары түзелгенше ой ярым вақыт уза. Өсімлік суының құйош қыздырғанда тән терісіне ләгуі ойруша қорқыныш. Бошқа зорары да бар. Кеш білән ишігаллары тула инде. Ол сасыл шыдарым әлі оғаның. Хәзір мен аның серкесі ұша башлай. Бейіклігі 3-4 метрға жетуші зорарлы өсімлік елдан ел ауылға яқынлаша. Ауылның урта бір жеріне уже барчалык басып бара. Ол халқы нәрсешлерге білмей. Біздің жырақ қана түгіл балаларға ойнар үшін детский площадка, балалар ойнайлар. Алар аны білмейлер. Ауыл ортасында матур ғана мына шындай балалар майданчығыда түзіп қойылған. Оның янышасында да қырғи балтырған құтырып өсе. Ауыл жерлі үзидәресі һәм халық аны дойми шабып тұра, тек ол янәдән қалқып шыға. Өзіміз көрі шалып барабыз, шабабыз, har yılны узган ел 4 тапкыр шаптык, шундый участокларына кирелгән җирләрендә трактор белән сукалап та карадык. Нәтиҗәсе әйбәт дип әйтмәс идем. Шапкач кирдән чыга, сукалгач та кирдән чыкты. Быел инде безнең республикабызның авыл хуҗалыгы министрлыгыннан запрос килде. Псей авыл җирлегендә генә дә 10 гектардан артык мәйданда үсә ул. Менә бу авылның шите бәрәңге бакчалары арты. Аның табигате искиткеч гүзәл. Әйтүләренчә, биредә шундый матур инеш агып ята. Тик аның ярлары буена берничек тә төшеп булмый. Балык тутып яткан чаклар бар иде. Но хәзер мөмкин түгел. Монда жүрүгә дә мөмкин түгел. Нитәге балыкка төшәргә. Әлеге хәлне район җитәкчелеге дә белә. Тик яңадан бөтен нәрсә финансларга кайтып кала. Республика ярдәменнән башка булмый, бетерергә махсус препаратлар кирәк диләр. Без инде әгәр дә бу акча булса, үзебезнең сельхоз товаропроизводительләрне һәм башка читтән оешма яллап бу вопросны авыл хуҗалыгы идарәсе тарафыннан инде ничек тә булышырык бу бәладән котылыр өчен. Менделеев районында бүген 100 гектардан артык җирдә балтырган үсә. Республика буенча ул узган ел 1200 гектарны билеп алган иде. Быел күпкә арткан булуында шик юк. Чөнки 2019да балтырган белән көрәшкә тендер уздырылган иде. Анда җиңгән оешма мәйдан зур көч җитми дип баш тартты. Быел бу максатка гомумән акча бүленмәде. Киләсе елга авыл хуҗалыгы министрлыгы финанслауның яңа формасын кулланып карарга җыена. Ул районнарга субсидия бирүне күздә тотта. Әлегә авыл җирлекләренә бу афат белән үзләренә көрәшергә кала. Менделеев районынан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.